Selam dostlar. Selam. Bugün bizde konakta Galiyeşker Kamal Tiyatro'nun PR menajeri Gülüse Sıngatulina. İstemsiz Gülüse. İstemsiz. Gülüse, Kamal Tiyatro yangi sezonda tamoshachilarni нәрсе bilan siyindirishak? Biz indi jeyden birle bu sezonga bik naklap tarıp barlık kişimizni berip äzirlendik. Biz indi elbette tamaşaçılarыбызны яңадан яңа мауктыргыч премьерлар белән шатландырырга әзерләнеп торабыз. Сезонның беренче премьерасы инде ул да булса безнең проект, ул безнең театр өчен яңа проект, яшьләр өчен. Ул сишәмбе көн кич белән дип атала. Һәм аңа тукталып үтсәк, монда безнең 3 яшь язучының 3 спектакле һәм 3 режиссер тарафыннан куелачак. Һәм бу проект нәрсәсе белән аерылып тора, әгәр дә тулырак сөйләсәк, монда инде 2 антракт булачак, һәм ул антрактларның һәрберсе берәр сәгать булачак. Һәм бу әле гади генә антрактлар түгел, антракт вакытында безнең төрле дизайн, маркет буенча күргәзмәләр, төрле музыкантларны, яшь шагыйрәләрне, шулай ук тагын бик күп сюрпризлар булачак. Һәм шулай ук инде без һәр елны 7 ноябрь көнне үзебезнең тамашачыларыбыз өчен премьер чыгарабыз. 7 ноябрь безнең өчен бик шундый истәлекле даты, чөнки бу безнең Марсель ага Сәлимҗановның туган көне. Быел исә ул Мансур Гыйләҗев инсценировкасында яшь талантлы режиссерыбыз Айдар Жаббаров куелышындагы санаулы кичләр спектакле булачак. Айдар Жаббаров белән инде безнең тамашачыларыбыз таныш, аның агыла да булып агыла. Шулай ук тормышмы бу спектакле турында аерым әйтеп китәсем килә. Ул инде безнең узган сезонда алтын битлек номинанты булган спектакль. Менә әлеге спектакльне куйган режиссер менә яңа эшкә алынды. Biz моны бик зур түземсезлек белән көтеп калабыз. Гөлүсә, сез әйттегез, сишәмбе көн кич белән премьерасында спектакль куела. Спектакльне бер юлы карау тамашачыга авыр булмасмы? Авыр булмастыр дип уйлыйм, чөнки беренчедән спектакльләрнең озынлыгы 50 минут, берәр сәгать. Бу инде спектакльгә өчен бик кыска вакыт. Икенчедән инде безнең антрактларда әйткәнемчә музыка да булачак. Һәм антрактлар вакытында, әгәр дә инде чыннан да авыр икән, кешеләр инде чыгып хәрәкәтләнеп, үзләрен ял иттереп, яңа эмоцияларда икенче спектакльне карарга әзер булып керәчәкләр дип уйлыйм. Мин инде премьерларыбыз турында сөйләвемне дәвам итәм. Безнең шулай ук театрыбызның баш режиссеры, ул Фәрит абый Бикчәнтәев тагын 2 премьер чыгарга әзерләнә. Ул да булса Кәрим Тинчуринның бик популяр әсәре буенча Сүнгән йолдызлар спектакленең премьерасы көтелә. Сүнгән йолдызлар спектакленә тукталып калсак, аны инде Татарстанның бик күп театрлар сәхнәләштерде. Әмма менә килгән тамашачылар, Сүнгән йолдызлар спектакленә килгән тамашачылар Фәрит абый куелышында бәлки үзләренә ниндидер яңалык ачарлар, үзләре өчен яңа рухи азык табып китәрләр дигән өметтә әлеге премьерны әзерләп ятабыз. Һәм шулай ук без тагын бер премьер әзерләп ятабыз. Ул да булса Ансыйндыр Каил Зайдуллин пьесасы буенча Игез спектакле, аны инде шулай ук әйткәнемчә театрыбызның баш режиссеры Фәрит абый Бикчәнтәев сәхнәләштерә. Шулай ук әлеге спектакльнең премьерасына да тамашачыларыбызны чакырып калабыз. Балалар һәм яшьләр өчен спектакльләр булачакмы? Әйе, әлбәттә, без ел сайын үзебезнең нәни тамашачыларыбызны сөендерергә тырышабыз. Быел исә без алар өчен яңа әкият әзерләдек. Ул да булса Таң батыр дип атала. Аның режиссеры Фәрит абый Бикчәнтәевнең яшь, талантлы укучысы Олег Кинҗагулов һәм әлеге спектакль Мансур Гыйләҗев инсценировкасында булачак. Без инде нәни тамашачыларыбызны әлеге спектакльгә көтеп калабыз, аларның күңелләренә хуш килер дигән өметтә калабыз инде. Һәм шулай ук әйтеп китәргә кирәк, безнең репертуарыбызда тагын бер шулай ук балалар тарафыннан, аларның әти-әниләре тарафыннан яратып кабул ителгән спектакль бар. Кәҗә Сарык һәм башкалар дип атала. Аның авторы Илгиз Зәйниев һәм режиссеры да Илгиз Зәйниев. Яңа сезонга багышланган видео язма бездә дә бар. Әйдәгез аны карап китик. Әйдәгез. Әгәр закон чыгып, сезоннар ачылып, сәхнәгә чыгып, шундый уйнап күрсәтер идем. Төтене күккә күтәрелер иде. Тимош агай! Менә бер фараз сезон ачылып, миңа роль бирсәләр, син мине уйнарга өйрәтерсеңме, һә? Юк, өйрәтмим. Ничек? Сине уйнарга өйрәтергә, син минем уйым алайым әллә?
театр дегенчте йөрәкләргә зәмзәм су куеп куйган төсле була. Җегетләр, белмисез, баш рольләрнең уйнавының тәмен, рәхәтен менә ләззәтен белмисез. Ул сезнең төшләрегезгә дә кермәячәк тә. Менә, минем дә бит шундый артист буласым килә. Синнән булмас шул. Синең Сәлим җаным шул пасы эчкәнеңне юк күренә. Егетләр! Булды гына бу! Репертуар чыккан! 4 октябрьдә сезон ачыла! Ниһаять, шушы тик ятудан котылып, эшкә керешәчәкбез! Гөлүсә, Галиәсгар Камал театрына ничек актер буларак эләгергә? Ниндидер махсус кастинглар уздырыламы? Камал театрына эләгү бик җиңелләрдән түгел, чөнки без бик сайланабыз, бик карыйбыз. Әлбәттә, инде аның өчен башта 11-нче сыйныфны әйбәт кенә билгеләргә тәмамланырга кирәк. Җырлый белергә, бии белергә кирәк һәм әлбәттә инде Фәрит абый менә безнең 4 елга бер үзенә яңа курс, яңа студентлар җыя, менә аның группасына эләгеп, Фәрит абый инде ул үзенең студентларын өйрәтә, карый, сайлый, менә шулай итеп эләгергә мөмкин безгә. Гөлүсә, кунакка килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Премьераларыгызга ала берсә килербез. Алла берсә, көтеп калабыз сезне, үзегезгә бик зур рәхмәт. Шулай безне чакырганыгыз өчен, театр яңалыклары белән үзегезнең дә аудиторияны таныштырып барганыгыз өчен. Без инде нәни тамашачыларыбызны шул ук вакытта өлкән тамашачыларыбызны да үзебезнең спектакльләргә чакырып калабыз. Рәхмәт сезгә. Без сезгә уңышлар теләп калабыз. Ә безнең телеканал үз эшен дәвам итә. Безнең белән калыгыз.